Әлбәттә, инде җырга килгәндә балалар бит инде теге прививкага барган шикелле килмиләр бит инде алар. Алар яратып уже киләләр, әзер киләләр. Музыка мәктәбендә дә шулай. Берсендә менә шулай тартып китермиләр. Алар уже әзер бала, алар уже киләләр, алар белеп киләләр. Алар менә рәхәт. Үзе бер менә ул, үзе бер дөнья. Шуңа күрә менә тагын балага килгәндә, минем үз балама вакытым җитми инде. Мин аны монда алып киләм Шаян ТВга. Диалоглар әйтәм бит менә бүген иртә таңнан, пока менә машинада барган вакытта без уже аны белән тиз диалог. Менә хәзер бүген белмим, менә өлгерәбезме юкмы? Әтисенә дә WhatsAppка җибәрәм мин шул диалогны. Вакытыгыз бар, өйрәнегез. Менә алар капма каршы утырып шулай тоже минутып утыралар инде вакыт булганда. Ну ул тоже арый, дәресләр бар, ниләр бар. Музыка мәктәбе бар, менә монда беренче музыка мәктәбенә йөри. Анда да бит инде бик күп фәннәр керә. Балага да ял кирәк. Менә шулайрак, я юк. Ну менә музыка белән менә гомумән ан белән заниматься итәргә мин вакытым юк. Чөнки мин үземдә балалар белән заниматься итәм. Кеше балалары белән. Кызыгыз Әминә татарча сөйләшәме? Татарча сөйләшә. Ну күбрәк менә дөресен әйтәм. Тик менә кирип китте TikToклар, шулай бит инде балаларга. Ул бит инде мин менә гомумән ул вообще менә аңламыйм мин улай. Заманча кушымталар. Беләм, менә хәзер менә Альбина да Субаев дигән дөрес әйтәм бит. Субаев тагын. Менә өйрәтеп, менә тырышам өйрәнергә. Мин шул хәтле техника белән дус түгел, беләсезме? Мин лучше 2 мантоварка мантып пешерәм менә. Валлаһи газим. Ну чтобы менә шунда актарынырга өйрәнергә, мин бер әйбергә өйрәнәм дә шуны. Ну миңа бик авыр. Шуңа күрә мин менә күп нәрсәдән менә Әминәдән өйрәнәм.